Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Буа машина төзү заводындагы заманча җиһазларны яшь кадрларга ышанып тапшыралар. Шәмәрдән Кулибина, тимер юлчылар династиясын дәвам итүче Сергей Степанов, Горький тимер юлының иң яхшы уйлап табучысы исеменә лаек булган. Гомерлек шигыль. Кукмара районында гомер итүче Рәфис Шәңгәрәев 40 елга якын умартачылык белән шөгыльләнә. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 6 августта синоптиклар көндез айрым районнарда яңгыр яшен фаразлый. Җил көнбатыштан секундына 8 метрга кадәр, яшен вакытында 17 метрга көчәю күзәтелә. Көндез һава температурасы 28 градуска кадәр җылы, магнит кыры тыныч фаразлана. Башкалабыздагы йортларны капиталь цикләндерү эшләрен 1 октябрьгә кадәр тәмамларга кирәк. Бу турыда Казан мэриясендә белдерделәр. Быел барлыгы 180 күп фатирлы йорт ремонтланырга тиеш. Моның өчен 3 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Бүгенгә эшләр 67%-ка үтәлгән инде. Капиталь цикләндерү кысаларында 70 йортта түбә, 49-да фасад, 46 йортта үзәк җылылык цикләндерелә, 149 лифт алыштырыла. Ремонт эшләренең иң зур өлеше Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында теркәлгән. Подрядчы оешмаларга вакытында эшләрне үтәмәгән өчен штраф салырга җыеналар. Татарстанда 1 июльдән торак коммуналь хуҗалык өчен тарифлар күтәрелде. Уртача алганда ул 10,8%-ка, шәһәрләр һәм шәһәр тибындагы бистәләрдә 15,7%-ка артты. Барлык нечкәлекләр турында алдагы язмада. Билгеле булганча, июль айының торак коммуналь хезмәтләре өчен халык август айында түли, ләкин түләү кагазларында соннар Татарстан халкын бу юлы бердә сөендермәячәк. Мәгълүм булганча, 1 июльдән барлык торак коммуналь хезмәтләр өчен бәяләр артты. Шулай ук башка тармакларда да бәя артуы билгеле. Бу турыда Дәүләт комитеты рәисе белдерде. Бу чорда дизель ягулыгы 12,7%-ка арткан, азык-төлек 13%-ка, фатирларга һәм йортларга бәя 36,2%-ка. Александр Груничев шулай ук татарстанлыларның хезмәт хакы да 30-дан артык процентка артуы турында ассызыклап үтте. Шул ук вакытта торак коммуналь хезмәтләре өчен түләүгә ташламалар һәм компенсациялар да каралган. Получателями этих мер являются почти 700 тысяч татарстанцев. Практически каждый 5-й житель республики относится к льготным категориям. Татарстанда озак вакыт торак коммуналь хезмәтләр өчен түләмәгән кешеләр саны да бихисап икән. Торак коммуналь хезмәтләр өчен 300 меңнән артык бурычы булучылар күп. Алар нигездә хәлле, акчалы кешеләр һәм еш очракта алар үз фатирларын арендага биреп торалар. Шул сәбәпле вакытында түләмиләр. Татарстанда коммуналь хезмәтләр буенча гомуми бурыч 9,5 миллиард сум тәшкил итә. Шул ук вакытта торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүнең дөрес башкарылмавы 100 очракның берсе генә теркәлгән диде Татарстан дәүләт торак инспекциясе җитәкчесе. Торак коммуналь хезмәтнең исәпләү тәртибе федераль үстенлек булып тора һәм беркем тарафыннан да үзгәртелә алмый. Әгәр дә без мондый документлар белән ширкәтләрдә очрашабыз икән, аларны судка бирәбез. Соңгы тапкыр коммуналь тарифларның үзгәрүе 2022 елның 1 декабрендә булды. Быелдан алып торак коммуналь хезмәтләргә бәя һәр елның чәендә үзгәрәчәк. Киләсе үзгәрешләр 2025 елның 1 июленә планлаштырылган. Динә Нәшмәтдинова, Инна Данилова, Фәрит Шәләли, Татарстан яңалыклары. 8 августта Казандагы химиклар мәдәният йорты ничек үзгәрә һәм ул нинди булырга тиеш дигән темага дискуссия оештырыла. Чарада белгечләр һәм шәһәр халкы мәдәният йортының хәзерге торышы, тышкы кыяфәте турында фикер алышалар. Шулай ук катнашучыларга булачак җәмәгать киңлегенең дизайн проектын да күрсәтәләр. Шәһәр халкын химиклар мәдәният йортында кичке сәгать 7дә көтәләр, керү ирекле. Исегезгә төшерәбез, Татарстан яшьләренең төп үзәге булачак химиклар мәдәният йортына капиталь ремонт быел башланды. Биредә заманча 520 урынга исәпләнгән концерт залы, медиа үзәк, күп функциялы һәм хореографик киңлекләр, иҗади остаханәләр урнаштырырга планлаштырыла. Бу көннәрдә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен тимер юлчылар билгеләп үтте. Тимер юлның туктаусыз эшчәнлеген тәэмин итү белән бәйле хезмәт елның һәр фасылында мөһим булып тора.
Әйтик, Саба районы яшәешендә, социаль-иктисади тормышында Шәмәрдән тимер юл станциясе да зур роль уйный. Алдагы видеозмабыз тимир юлчылар династиясының бер вакиле Сергей Степанов турында. Шәмәрдәндә хезмәт юлларын тимер юл белән бәйләүчеләр бик күп. Шуларның берсе Степановлар гаиләсе. 42 ел юлда эшләгән Иван Степанович династияның башында тора. Наша династия по отцовской линии, количество человек нас... Безнең нәселдә әти ягыннан бу өлкәгә 14 кеше бәйле. Тимер юл династиясенең гомуми хезмәт стажы 456 ел тәшкил итә. Барысы да минем бабай Степанов Иван Степановичтан башланган. Сергей Степанов үзләренең гаилә династиясе белән хаклы рәвештә горурлана. Горький тимер юлында исә аны талантлы рационализатор буларак югары бәялиләр. Ул күп тапкырлар рәхмәт хатлары, дипломнар, акчалата премиялар белән бүләкләнгән. На моем счету в общей сложности где-то около 300. Минем исәптә 300-гә якын рационализаторлык эш исәпләнә. Мин иң яхшы рационализаторларның берсе булып саналам. Сергей Александрович Шәмәрдән авылы тормышында да актив катнаша. Җиңү паровозы Шәмәрдәннең символы дип кабул ителә икән. Монда аның өлеше дә бик зур. Ул аны волонтерлар белән бергә карап, төзәтеп тора. Паровозның кыңгырауы да, сәгате дә, әтәче дә бар. Шәмәрдән мәдәният йортында да ул ясаган паровоз тора. Аны да бәйрәмнәр үткәргәндә гел кулланалар. Ул бер генә калай тимер тымырны да әрәм итми. Алар төрледән-төрле фигураларга әйләнә. Гомумән, алтын куллы туган җирнең патриоты Сергей Александровичның авылдашлары һәм коллегалар алдында абруе зур. Тимер юл элекке һәм бүгенге кебек киләчәк буыннарга да хезмәт итсен иде. Алия Галиуллина, Райля Галауина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татарстанда умартачылыкны үстерү буенча программа проекты әзерләнә. Программаның төп максаты республика халкын сыйфатлы умартачылык продуктлары белән тәэмин итү. Умартачылык кызыклы һәм мавыктыргыч, әмма бик нечкә һәм күп тырышлык сорый торган шөгыль. Киләсе видеозмабыз Кукмара районында гомер итүче инде 40 елга якын умартачылык белән шөгыльләнүче Рәфис Шәңгәрәев турында. Тәҗрибәле умартачы янында Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева да булып кайтты. Һөнәре буенча электрик шул ук вакытта умартачы да. Рәфис Шәңгәрәев инде 40 елга якын бол кортлары арасында кайнаша. Аның сүзләренчә, бу эшкә умартачы белән очраклы очрашу нәтиҗәсендә тотынган. Машиналар белән кызыксынып китеп шунда машиналар ясый башладым. И бер бабай килде миңа. Машинасын карап бирде мине бабайның. Шул бабай мине ничек торып шунда күнектер китте дә Ахмадулла абый исемле инде. Шуннан соң мин кереп киттем шул умарталыкка инде. Шул белән җинәрә башладым. Безгә башта 2 град семья биргән. Алар без сатып алдык инде бер ягадан бер 5-6 семья сатып алдык та. Мондый катлаулы эшне башларга җирле администрация ярдәм иткән. Умарталыкны урнаштыру өчен җир бүлеп биргәннәр. Агрономнар шулай ук бал кортларына бал җыярга, чәчәк булсын өчен фацелияны утыртырга булышканнар. Моннан тыш Рәфис Шәңгәрәев үз участогы территориясендә донник һәм мордовник шараголовый үстергән. Шараголовник инде. Моның бер шарында 10 кортта куна менә 2 корт йөри менә. Не күрәсезме? Инде күбесе цивили ха бу шараголовникларында. Ну, әле менә бар арасында, который не цивили. Бүгенге көндә аның 70-тән артык умартасы бар. Бу авыр һәм мәшәкатьле эш ди умартачы. Чөнки кой вакыт әле умарталыкта, әле чәчәкле басуда көн озын эшләргә туры килә икән. Монда эшнең бетәсе юк бер кашанда. Яздан башлана кыш көнендә киләбез. Шаңгылар тагып, шарлар үстереп, кыш көнендә килеп карап китәбез. Чөнки булмый бүтәнчә аны карарга кирәк кыш көнендә килеп. Бу җирлектә умарталык Рәфис Шәңгәрәев тагына түгел. Тагын шундый 2 хуҗалык бар. Шуларның берсе аның абыйсыныкы. Ул да инде күп еллар дәвамында бу эш белән шөгыльләнә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. 8 августта Татарстан буенча Россия кулланучылар күзәтчелеге идарәсендә эшмәкәрләр өчен ачык ишекләр көне уза. Искәртеп узабыз, Казанда 82 меңнән артык кече һәм урта эшмәкәрлек предприятиесе бар. Аларда 380 мең кеше эшли. Ачык ишекләр көнендә катнашу өчен 222 84 28 телефон номеры аша алдан язылырга кирәк. Шалтыратулар 7 августка кадәр иртәнге сәгать 10-нан кичке 5-кә кадәр кабул ителә. 8 августта эшмәкәрләрне экранда күрсәтелгән адреслар буенча көтәләр. Шушы көннәрдә Апас районы Урта Балтай авылы фермасында терлекчелек тармагы хезмәткәрләренең район күләм бәйгесе узды.
Биредә сыйыр саучылар үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтте. Бәйгедә барлыгы 22 хезмәткәр катнашты. Кем җиңүче дип табылды? Теманы Апастан Гөлназ Валиева дәвам итә. Районда 52-нче тапкыр үтүче бәйге. Сыйыр савучылар бу юлы Урта Балтай терлекчелек фермасында сынала. Алар үз һөнәрләре буенча осталыкларын, талантларын күрсәтә. Бәйге 3 этапны үз иченә ала. Катнашучылар эш тәҗрибәләренә таянып, теоретик яктан да белемнәрен күрсәтә. Шулай ук аларга саву аппаратларын вакытка тиз һәм дөрес итеп җыю бурычы да йөкләнә. Роза Пассәләхова 44 елдан бирле Урта Балтай терлекчелек фермасында сыйыр савучы булып хезмәт итә. Төркемендә 40 баш савым сыйыры исәпләнә. Мондый бәйгедә инде ул 16-нчы тапкыр катнаша. 2005 елдан бирле аның исеме районның мактау тактасында. Бүгенге заман шартлары кул хезмәте юк инде, Аллага шөкер. Бөтенесе техника белән. Күрмәне техника кертә. Саву инде дилавардан бара, трубадан бара, сөт ташымыйбыз. Югары Балтай авылыннан Илмас Сәмигуллин 8 елдан бирле сыйыр савучы һөнәрендә. Бүгенге көндә ул Нур хуҗалыгы терлекчелек фермасында эшли. Хәзерге вакытта 40 баш сыйыр савам. Почти тонна 300 литр сөт савам инде. 1 минутта 50 секундта, 1 минутта, 2 минутта җыючылар булды. Төрлечәрәк җыючылар булдылар инде. Тырышлар барсы да Тантаналы мизгелләр. Сыйыр савучылар арасында 3нче урынга Борнаштан Айгөл Фәйзова, 2нче урынга Нур хуҗалыгыннан Илмас Сәмигуллин ия булды. 1нче урынга Урта Балтайдан Роза Сәләхова лаек дип табылды. Җиңүчеләргә дипломнар, кыйммәтле бүләкләр тапшырылды, медальләр тагылды. Чара барышында авыл хуҗалыгы өлкәсендә күп еллардан бирле намуслы хезмәт куючы бер төркем хезмәткәрләр дә хөрмәтләнде. Аларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Тиздән, ягъни 17 августта Алабуга шәһәрендә уктан ату буенча Туган Батыр 3нче бөтен Россия турниры уза. Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә танылу алган турнир турында беренче минуттан соң сөйләп һәм күрсәтеп үтәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Республикабызда мөһим заманча заводлар байтак. Буа районында машина төзү заводында яңа килгән кадрларга аеруча зур өмет баглыйлар. Чөнки елдан-ел заманча җиһазлар белән баетылган оешманың киләчәге алар кулында диләр. Шушы көннәрдә Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин заводның эш шартлары белән танышып кайтты. Бу цехта газ җиһазлары өчен материаллар әзерлиләр. Штаб-помощниклаучы Фәнис Сирәҗиев металл, пластта төрле тишекләр ясый. Моңа кадәр май сыр комбинатында эшләгән, биргә ел ярым элек килгән. Шартлар яхшы, ашханәдә түләүгә ташлама бирәләр. Шимбә көнне эшләсәң, икеләтә хезмәт хакы ди. Фәниснең иң сөендергәне эшкә керешкән көннән үк өр-яңа станок артына басуы. Bütün şartlar var idi. Bir нәрсәнең юк. Авырлыгы юк монда бик. Моны ясап бирделәр стәленнән, шуннан шудырып кына куям. Өлкән оста Ирина Фомина кул астындагы төркемдә төрле һөнәр ияләре хезмәт куя. Белгеч әйтүенчә, соңгы 10 елда заводта эш урыннарын яңа җиһазлар белән тулыландыру өстендә күп эшләнә. Эритеп ябыштыру өлкәсендә зур адым ясалган. Лазерная сварка нас увела от больших проблем. Лазер белән эритеп ябыштыру безне күп эшләрдән азат итте. Бик матур, сыйфатлы килеп чыга. Бу эшне яшь белгечләр дә яратып башкара. Әлеге аппарат белән 22 яшьлек Александр Морозов эшли. Егет Буа ветеринария техникумында гомуми төзелеш эшләре бүлегендә эритеп ябыштыручыга укыган. Эш стажы 2 елдан күбрәк. Остазы күзәтүе астында лазер белән эритеп ябыштыру җиһазын быел март аенда үзләштерә башлаган. Бүгенге көндә барлык заданиеләрне мөстәкыйль башкара. Благодаря линзам как раз таки энергия фокусируется. Линзалар ярдәме белән энергия бер урынга юнәлтелә һәм металлны эретә. Лазер белән эритеп ябыштыруның плюсы ул тиз эретә, тиз суыта. Металл кайнарланырга өлгерми, эритеп ябыштыруның сыйфаты да арта. Бүгенге көндә коллективны яшь кадрлар белән тулыландыруга тагын да зур игътибар бирелә. Бигрәк тә Буа ветеринария техникумы чыгарылышларын көтеп калабыз, диделәр кадрлар бүлегендә. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Алтын мөнбәр 20-нче халыкара фестивале 6 сентябрьдән 11-нә кадәр уза. Быел оештыручылар фестивальдә мөһим үзгәреш булуы турында белдерде. Кинофорум программасындагы барлык фильмнарны карау
түләүле була. Билетлар сату мәҗбүри чара. Алдагы елларда кайбер сеансларга кергә теләүчеләр күп булу сәбәпле өстәмә залларга ихтыяҗ туган. Шул уңайдан быел билетларны алдан алырга мөмкин. Фестивальнең оештыру комитеты карары буенча билет бәясе 200 сумнан да артмый. Фильмнарны Мир, Алмаз Синема, Розина кинотеатрларында карарга була. Фильмнар расписаниесе соңрак билгеле була. Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә танылу алган Туган батыр проекты балаларда һәм яшьләрдә туган ил тарихына һәм мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияләүне максат итеп куя. Бу турыда тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә әлеге проектның җитәкчесе Айсылу Җемалиеваны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Айсылу. Хәерле көн. Туган батырның дөньяга килүенә ялгышмасам 3 ел вакыт үтеп китте. Күпләр аны белергә өлгерделәр, төрле ярышлар аркылы, китаплар аркылы, анимация дип әйтәбез без яшьләрнең анимациялар аркылы. Тагын нәрсәләр белән танытырга җыенасыз безнең татар халкында барлыкка килгән менә бу героебызны. Чыннан да безнең Туган батыр проекты үсеп бара. Аны бик яратып алдылар. Бу елны инде без 3нче өлешен тәкъдим итәбез китапның. Һәм шулай ук Алабугада 17 август көнне безнең спорт юнәлеше буенча булачак җәядән ук белән ату ярышы һәм дә без анда инде бик күп кеше көтеп калабыз. Анда бик күп катнашучылар киләчәк безнең ул Россия регионнарыннан. Бөтен Россия күләмендә булачак инде бу. Бөтен Россия күләмендә һәм шулай ук Казахстаннан күп кеше киләчәк. Былтыргы елларга караганда без бу елны күбрәк тә кеше булыр күп дип уйлыйбыз, чөнки Туган батыр күбрәк таныла. Танылды. Шетелләргә чыктык һәм шулай ук СМИ юнәлешен алсак, анда инде безнең Первый канал буенча да күрсәттеләр, шулай ук новости башлап җибәрделәр безнең Туган батыр проекты буенча һәм шулай ук НТВда безнең күрсәттеләр. Бу безнең өчен даирәсе арта дигән сүз. Бу безнең өчен бик тә күренекле вакыйга булды һәм шулай ук без аның өчен бик шат. Балалар көтәләр анимацияны. Ул безнең 3D форматта булачак. Октябрьдә бу елны 2 сериясе чыгачак ала берсә. Һәм шулай инде біз аны бүтін каналлар буенча, Карусель каналында да күрсәтербез дип уйлыйбыз ала берсә. Планнар күп. Һәм шулай ук спектакль безнең балалар өчен чыгарылды. Бу елны инде без аны күрсәтә башладык. Балалар бик яратып, каршы алдылар. Мәктәпләрдә без аны куябыз. Һәм шулай ук инде шәһәрдә була торган чараларда да куябыз. Шулай ук шушы спектакльне без 17 август көнендә күрсәтәчәкбез. Шуның өчен ярышка килгән барлык кешеләр дә күрә алачаклар. Татарстанның халык язучысы Зөлфәт Хаким иҗатыннан тамган дип әйтәбез инде. Һәм аны кем уйлап чыгаргандай гына искә төшерик әле тамашачыларыбызга. Чыннан да бу проектның авторы, ул идеясы ул Радик Абдрахмановның, ул инде шушы проект белән яши, ул проектны бик ярата, һәм шушы энергиясын барлык кешеләргә тарата дип әйтәм мин. Чыннан да проект ул үзенчәлекле. Аның идеясы бит ул саклап калу, традицияларын саклап калу, балаларга халыкны таныту, балаларга шулай ук дөрес тәрбия бирү. Чөнки хәзерге вакытта без беләбез инде интернет, бөтен балаларның каравы ул телефон. Шушы проект аша без күрсәтәбез кем соң ул Туган батыр, нинди герой ул, нинди каһарман. Шуңа да шушы проект белән безнең Радик Абдрахманов инде җитәкче ул Туган авылының җитәкчесе. Бөтен кеше сорый, нигә соң туган исеменең, нигә туган? Аның Туган авылым дигән комплексы бар. Һәм шулай ук шундый идея килгән Туган батырны. Һәм Туган батыр да авылда туган үскән. Китапның авторы Зөлфәт Хаким. Монда инде ул балалар өчен шундый матур китап язып чыгарды. Бу елны инде без 3нче өлешен тәкъдим итәчәкбез Алла берсә. 3нче китап ул тагын да кызыклырак.
Балалар үшін де қызықлары, анда динамикасының шундай бар. Туған ол біздің саяхатқа шығып кетті, һәм ол Түрлі мажараларға ұшырай. Түрлі мажараларға ұшырай, болыша, һәм Турцияға да барып жетті. Һәм шулай оғанда шушы үшінші китапта біздің иллюстрациялар шундай матур келіп шықтылар. Біздің енді міне шын көңілден мен һәр кішіге де шушы китапны тәқдим етер едім. Ол бүләк үшін де бик матур китап. Һәм шулай балалар үшін де бик матур, жидді китап болып шықты. Демек, Маша и Медведь деген мультсериалға кімдер барлыққа келді деп айта алабыз бұл шырақтабыз, давамлығы бойынша. Давамлығы бойынша әйе, ол біздің шыннан да анимационный сериал болашақ, 52 серия болашақ біздің. Ол бір сезонының 52 сериядан тұра. Бұйылны енді 6 сериясы шығашақ алла берсе Туған батырының. Шулай болсын, тұрмышқа шатырған болсын планнар. Рахмет, бейрем оңышлы өсен, алға табада оңышлар юлдаш болсын, исәнлікте көрішік. Рахмет, бек зор. Алмашуар драматургия конкурсына ғаризалар тапшыру үшін бір ай уақыт қалып бары. Бәйгеде 18 яштан үлкенірек авторлар қатнаша ала, олар балалар һәм яшүсмерләр үшін татар тілінде пьесалар жібер алалар. Ең яхшы пьеса авторларын ақшалата бүләкләр көтә. Быел бәйге 4 номинацияда уза, қатнашу үшін конкурс Казан-Собачка-Mail.ru электрон адресына 1 сентябрьгә кадәр ғариза һәм пьеса текстын юлларга кирәк. Һәр номинацияда 3 җиңүче каралган. Алмашуар драматургия бәйгесе Казан мэриясе тарафыннан һәм Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрелә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Арзан айды сүзләр, гүя тыман, гүя рәшә, гүя күләгә, әшін шигыр Тукайдагы сыман, тишек үпкә белән түләнә. Кым шикелле әрсез иреннәрдән, нинди сүзләр шытар үлгәндә, чын шигыр ул җәлилдәге кебек, баш бәясе белән түләнә. Учлап, шигыр өләшәләр, һәрбер кулда купшы гөлләмә, әшін шигыр туфандагы сыман, сәрелүләр белән түләнә. Хан йортының капкасына шакып, кемнәр үлемсезлек теләнә, чын шигыр ул мәдәристәгечә, сукбай гымыр белән түләнә. Ялгыш кына, сыңгы сулыш диеп, кәгазьдәге изне изгәндә, чын шигыргә әүрелә шагыйр, онытылу дигән үзәндә.